Hayırlı kech dostlar, TMTV kanalında sizni qaynar sәлемле min Ранил Нуриев. Жыйылып беткәнсез икән музыкаль бейеклек хит парадын башлап җибәрсәк тә була. Бүген тапшыруыбызда Россия матбугаты көне турында сөйләшербез. Әлеге бәйрәм 13 гыйнвар көнне билгеләп үтелә. Хит парадыбызның резидентлары моның турында беләме һәм гомумән алар газета, журналлар укыйлармы? Бу сорауларга җаваплар алдагы минутларда. Бүген без бер юлы 5 гүзәл кыз белән сау булашабыз. Әйе дуслар, хит парадыбыздан бер туган Гыниуллинлар китә. Аларның туганнарым клибын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карабыз. Эшләренең киңәшләре, серләренең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез озын булсын, Идел елга суларыдай, булса туган шундый булсын, минем туганнарымдай. Музыкаль бейеклекнең бүгенге премьерасы белән таныштырырга ашаган. Сөйкемле, чибәр һәм талантлы җырчыбыз Азалия Зиннәт. Премьера сезнең экраннарыгызда.
Ли Шамсины кичкенә вакытта балалар өчен газета, журналлар укыган булса, хәзер ул күбрәк мода журналлары укырга ярата икән. Яшь җырчыбыз Глянь журналлардан карап образлар тудыра һәм мода яңалыклары белән танышып бара. Тавышын йөрәк назылла миңа, нурлы кояш күзләрең, өлешемә тигән көмеш балдай татлы сүзләрең. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, янам мин. Кайымда, теләктә, сөюемне югалтмамын, саклармын мин йөрәктә. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлап янам. Музыкаль бейекликнең чираттагы резиденты Гөлназ Батталова. Җырчы газета, журналларга караганда планшет һәм телефоннан яңалыкларны карау уңайлырак дип саный. Почтага барып язылып та торасы юк. Кызыклы материалларны онлайн гына укып чыгам дип сөйләде Гөлназ Батталова. Sular aksa, söndürüp uşakны basarma, belki esse yakınlardan, jelip arday көкке ұшарma. Sanalarga to'la dünya, o'z maqsadingga sen to'g'ri qol, alda yo'l og'ir bo'lsa da, boshqani saylarga oshiq qilma. Ikkilangan chaqda borib bora, yolg'onlar ota bor, izlarni yo'ldirda.
саф жир булар дава. Жил белән мәхәббәт тарала. Су якын туфрак һәм һава. Һәр вакыт янәшә булалар. Могҗизага тулы дөнья. Өмөтемне үрә хыяга. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыгыма. Икеләнгән чакта борылып кара. Яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай. Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга таба. Икеләнгән чакта борылып кара. Яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай. Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Даридей, дараридей, да. Даридей, даридей, дараридей, да. Могҗизага тулы дөнья. Өмөтемне үрә хыяга. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыгыма. Икеләнгән чакта борылып кара. Яңа таңнар ата барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай. Балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Әнвәр Нургалиев фикеренчә, замана технологияләре алга китү сәбәпле газета журналларга бүгенге көндә авыррак. Барысы да электрон версиягә күчеп бетеп, тиздән кәгазь дә чыгармый башлыйлар дип уйлый ул. Соң дисем микән җыры белән Әнвәр Нургалиев музыкаль биеклекнең 7нче урында. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаман сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк һаман сине ярата. Ике арада тирән кар ята. Yürek komanda seni yaratan. Bilmem kim bilen ömür itasen, tükenesindir, o bit min tügel. Minde gül seni sağınam şolay, ikinci yarım Сиңа тиң түгел, икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән?
Uylamay kalgan bir günüm de yok. Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән? Жыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән? Соңдыйсың микән? Жыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән? Соңдыйсың микән? Жыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән? Соңдыйсың микән? Унөченче гыйнвар җырчы Мәликә өчен искечә Яңа ел бәйрәме. Россия матбугат көне турында ул беренче тапкыр ишетә. Гомумән алганда җырчы үзе белән чыккан интервьюларны шәхсән үзенә китереп биргән очракта гына газета, журналлар укый. Ә болай ул бар яңалыкларны да онлайн приложениелар аша карап бара икән. Yaratуың бар канатлар бирде, сихри көчләр табып очамын. Йөрәгемнән чыккан атлар белән яктым тәүгә сөю учагын. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкынындай, учагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән.
bulup yatar idim yollarına düşelip gözlerine bir karasam kala canım boşanıp süydüm seni senden bile süyerine aşanıp elde süyem şaşınıp Koşarım seni canım. Tek yarattığın deniz dokunanday Uşağımdan uçkan yakınlarday Ul ko'tarilar jonim to'ridan Ham yog'an yoritgan ko'ngildan Tek yarattığın deniz dokunanday Uşağımdan uçkan yakınlarday Ul ko'tarilar jonim to'ridan Ham yog'an yoritgan ko'ngildan Ni için 13 yanvar Rossiya matbuatı günü deb bosh atasızmı? Sirni şişem. 1703 yılının naq менә шул gününde Pyotr I tarafından Vedomosti gazetasining birinchi soni dunyo ko'radi. Менә шул kundan olib, xalq jamg'iyatdagi yangiliklar bilan gazeta aşa tanisha başlay. Менә шундый tarix. Hozir kelasi rezidentimizni tanlab ketik. Ekranlarda Rishad Fazliahmedov. Bakşalarda meni yürüyüm Siyinga şeşekler ezilim Bak şeşek atkanı şımır Şav şeşekte akı sirin Ak şımırta akı sirin Aysın misin abirim Ak şımırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Ak şımırta akı sirin Aysın misin abirim Ak şımırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Uramlarda meni yürüyüm Min haman seni ezilim Vakit ötse de sizmim Bir minutka da tüzmim Akşımırta vakı sirin Min haman seni ezilim Akşımırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Akşımırta vakı sirin Min haman seni ezilim Akşımırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Ak şeşekler kolumda Tıram senin yolunda Niler iken oyunda Kimler iken koyununda Akşımırta akı sirin Ayşan yanına gelin Akşımırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Akşımırta akı sirin Ayşan yanına gelin Akşımırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim Akşımırta yak sirin gel Min gaşık bulup yerim
Мин гашык булып йөрим, мин гашык булып йөрим. Фирдус Тимаев элегрәк район хәлләрен белеп торыр өчен район газетасын укый торган була. Ә хәзер ул күбрәк интернет аша яңалыклар белән таныша. Кайсы гына социаль челтәрне алма, кызыклы мәгълүматны табырга була дип саный җырчы. Экраннарыгызда Нырлат районы газетасы дуслыкны укучы Фирдус Тимаев. Гадигіне түгел, минем сиген ярым, әйтерсең әле, шәшек бәйләме, аклык сафлык шәшкән, шушы шәшек белән, язмышымны бергә бәйләдем, күңелемдә бары, шишмә агышлары, аның гына моңлы тавышы, кирәк түгел миңа, башка гүзәлләрдә, кирәк түгел шителәр язмышы, шишелмәсен иде. Yazmış diyenlere in yaratkan köşen bulganına sigen yarın bilen jirde yaşayken belki düze taşıp tırganına Yaxşıdan da yaxşı табылыр дип тагы яңа хисләр эзли башламам бергә бәйләп куйган язмыш тиеннәрен бер кайчанда сүтеп ташламам рәхмәт язмышыма сине тапканыма йөрәгемнән чыга җыр гына синең исемеңне җырга кушам инде кайта яшьлек языма шишелмәсен иде yazmış diyenlere in yaratkan köşen bulganına sigen yarın bilen jirde yaşayken belki düze taşıp tırganına Şişelmezsin ide yazmış diyenlere in yaratkan köşen bulganına sigen yarın bilen jirde yaşayken belki düze taşıp tırganına Gadigine tügel minim sigen yarım Әйтерсең әле шәшек бәйләме Аклык сафлык шешкән шушы шәшек белән язмышымны бергә бәйләдем Музыкаль бейеклекнең беренче эшлеген ачып җибәрәбез. Гөлназ Солтанова күпләр кебек үк яңалыкларны күбрәк интернетта укый. Кайвакытта мода һәм хатын-кызлар өчен чыга торган журналлар алып укырга ярата икән. Җырчы шулай ук кызы өчен махсус журналларга язылуын белдерде. Экраннарыгызда сагыну җыры белән Гөлназ Солтанова. Hürmetli radyo dinləyicilər, bugün bizdə qonaqda
танылган яшь җырчы Гөлназ Солтанова. Һәм инде бик күп радио тыңлаучыларны кызыксындырган сорау Гөлназ сагыну җырының туу тарихын сөйләп китәләр. Бәхет эзлим дөнья күрәм диеп, китсәм дә мин туган ягымнан, хыялымда кире кайтыр өчен, төн җиткәннен көтеп зарыган, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшем серле калана, әмма төшләремдә ялган аяк, болын буйлап чабам һаманда. Йолдызларга үрелсә дә буем, тамырларым җиргә бәйләнгән, чишмәләрнең серле челтерәве, мин җырлыйсы җырга әйләнгән, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә ялган аяк, болын буйлап чабам һаманда. Туган өем ничек рәхәт миңа, барлыгыңны гына белсәм дә, сиңа кайткач мин гап-гади балам, кем булсам да кая йөрсәм дә, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә ялган аяк, болын буйлап чабам һаманда, болын буйлап чабам һаманда. Лилия Гыймадинның газета журналларга бик исе китми. Ул күбрәк телевизордан яңалыклар карап бара. Аның фикеренчә, газетадагы яңалык килеп җиткәнче искерергә мөмкин. Шуңа күрә телевизор һәм радио аша мәгълүмат кабул итү кулайрак дип саный ул. Яратканда жан атканда, бары дөньяда түгәрәк, күңелләр канатланып
Yılmayıp dağlar ata yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king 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 Barak kışlar bizge din Yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king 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 Barlı bul ikisinde min Yaratkanda jan atkanda Aşkını hıttıra yürek Aşkın uşan yaş yürekке Tittiğine güne kirek Yaratkanda jan atkanda Көңілләр шәшек ата Кызарып кояш батада Yılmayıp dağlar ata Yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king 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 Barak kışlar bizge din Yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king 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 Barlı bul ikisinde min Yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king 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 Barak kışlar bizge din Yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king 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 Barlı bul ikisinde min Yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king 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 Barak kışlar bizge din Yaratkanda Dünya matur yaratkanda Dünya king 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 Barlı bul ikisinde min Һәм ниһая дуслар, музыкаль бейеклекнең беренче урынына да килеп җиттек. Зәйнәп Фәрхетдинова газета, журналларга языла. Күзне аратып телефон, планшетка текәлеп утырганчы, рәхәтләнеп газета укырга кирәк дип саный ул. Шулай ук Зәйнәп ханым телефонда укыганда күзгә көч килеп, сәламәтлеккә дә зыян булуын ассызыклады. Экраннарыгызда яраткан җырчыбыз Зәйнәп Фәрхетдинова. Гаиләйәме байлык белән түгел Ул бәхетле кырылса сөюдән Максат бердән булып торса әгәр Бер-береңне бәхетле итүдән Шунда гына таңнар бергә атар Күзләр күзенә назлар килер язлар Язмыш бергә юллар юлга ятар Куллар кулда һәр чак булырлар
Ятқан ярлар Тиң бар болсын бүрүк Жанны жанға бірге ұшарлық Қанатларына қанатларға қойып Дүнияға мен бірге ұшарлық Шундағына даңнар бірге атар Көзілер көзінен азылар Тилер язылар Язмыш бірге юллар Юлға ятар Құллар құлыда Қаршақ боларлар Сүйсінмәс, мәңгі кетмәс әлі Бәхітке сәң шайқап төкмәсәң Құдай берген мәхәббәтіңні сақлап Шет яқларға тізіп шөкмәсәң Шундағына дамнар бірге атар Көзілер көзінен азылар Келер язылар Язмыш бірге юллар Юлға ятар Құллар құлыда Қаршақ боларлар Шундағына дамнар бірге атар Көзілер көзінен азылар Тилер язылар Язмыш бірге юллар Юлға ятар Құллар құлыда Қаршақ боларлар Язмыш бірге юллар Юлға ятар Құллар құлыда Қаршақ боларлар Құллар құлыда Қаршақ боларлар Сау булашыр вакытта килеп җитте, дуслар. Тагын бер атнада мин Ранил Нуриев сезне шушы студияда көтеп калам. ТМТV каналы белән бергә булыгыз. Алда сезне тагын да кызыклы тапшырулар көтә. Пока.